Фатиков Райхан, Миңнурул Гайфуллина. Яңағы нигә шешкән? Саматка ни булган бүген? Яңаклары шешенгән. Авырысыңмы? Дип сорасаң, конфет теше тешеннән. Авыз тутырып дәрестә конфет суыра икән. Шуңадыр Саматыбызны икеләп үз иткән. Ничек соң бу Саматны коткарыйк дип балалар? Үзләре җыелышып киңәшеп алалар. Марат әйтә: "Бүгеннән булам Саматның дусты". Моны ишеткәч шикелле, куркып кырын кысты. 4-кә һәм 5-кә укучы. Гадил дә телгә килде. Яман дусны икеле дә ташларга кирәк диде. Бергәшле балалар яхшы киңәш бирделәр. Син конфетны тәнәфестә сурып бетер диделәр. Дуслар киңәшеп тотып, Саматыбызны үзгәрде. Икеләр дә күренми, яңа да төзәлде.